Здравствуйте. Александра Муллакаева коронавирус кешергәннән соң диспансеризация узу өчен үзәк дәваханәгә килгән. Тиешле анализларны тапшырган инде, хәзер кан басымын, сатурациясын үлчиләр. Үземне яхшы хис итсәм дә, сәламәтлегемне тирәнтен тикшертергә булдым ди ул. Bildim de mene şuşa tirentin ötüle turgan midasmatır turunda şiirlerden sayında şuna göre kildim mene dispanserizatsiya ötürge anın ökemiyeti indi zor потому что bit alar şiirlerden soň bizge selametlik kakşy şuna göre tekşirilirge oyladım. Тирәнтен диспансеризация узу кешенең авыруын башлангыч стадияда ачыкларга мөмкинлек бирә ди белгечләр. Мондый тикшерү 18 яшьтән башлап коронавирус инфекциясын кичергән һәркем өчен мәҗбүри. Ул 2 этапта уздырыла. Үз эшенә билгеле тикшерүләр һәм анализларны алган. Район буенча 2500 кеше ковид инфекциясы йоктырып авырган. Бүгенге көндә шуның 500дән артыгы гына сәламәтлеген тикшерткән. Она включает в себя, во-первых, пульсоксиметрию, смотрим сатурацию, потом спирометрию, 6-минутная ходьба проводятся анализы. И проводится такое исследование додимер для пациентов, которые переболели COVID-19 в средней и тяжелой форме. Тирәнтен диспансеризация узарга теләүчеләргә паспорт медицина полисы СНИЛС белән профилактик медицина кабинетына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ә инде эшләүче гражданнарга тикшерү узу өчен түләү саклана торган аерым көн биреләчәк. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.